Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Хәзерге вакытта менә язучылар берлеге белән таныштырып китсәгез иде, нинди структура, ничә язучы бар анда? Язучылар берлегенең асырлык тарихы булып килә инде. Безнең инде хәзер яши башлаганыбызга гасырга якынлашып бара. 34нче елны съезд булган безнең. Шуннан башланган Мәскәүдә Максим Горький җитәкчелегендәге үзебез беләбез бит инде Максим Горькийның яшьлек еллары Казанга туры килгән. Шуңа күрә дә менә беренче СССР халык язучыларының корылтаенда 3нче итеп докладны Максим Горький Татарстаннан, Татариядан килгән, ул вакытта Татария дип әйтелгәндә килгән язучыларга биргән. Бүгенге көндә язучылар берлегендә 335 язучы бар. Дөрес шусын әйтеп китим, күбесе өлкән яшьтәге 70% язучыбыз өлкән яшьтә дисәк, һич тә ялган булмас, бу дөреслеккә туры килә торган әйбер. Татарстан язучылары берлеге әгъзалары төрле җирләрдә чәчелеп иҗат итәләр. Казакъстанда да бар, бүгенге көндә Америкада да безнең яшәүче язучыбыз бар. Гәрчә ул монда Казанда туган булса да, Майя дигән безнең бар. Айы Валиева беләсез сез аны, айы Дия Сабина беләсез Валиевны, айы. Шул ук вакытта районнарыбызда һәм Татарстан язучылар берлегенең тагын 2 бүлеге бар. Берсе аның Чаллыда, икенчесе Әлмәттә. Менә шул. Сез ничек уйлыйсыз, менә еш кына сүз итеп әйтелгән инде, шушының татарга 330 язучы күпме азмы? Әллә тамам гына? Аны бер ничек тә әзме, күпме дип әйтеп булмый. Менә мин шуны әйтә алам. Татар әдәбиятын 1000 еллык тарих бар дип инде без аны 60нчы, 70нче, 50нче еллардан бирле сөйлибез. 1000 еллык тарихы. Һаман да шул 1000 еллык тарих белән тора ул. 1000 елдан артык дип сөйлик. Тарихы булган. Бүтән төрки дөньясында үзен таныткан татар әдәбияты, милләт әдәбияты. Әйбәт, бәлки ул теге бүгенгесе көндә саналганы шулай бит әле аның. Ул бит дөресен әйткәндә безнең бит инде кайсыдыр китә дөньялыктан, яңасы килә, үзгәреп тора. Ул бүгенгесе көндә генә шулай санала. Шунысын да әйтеп китәсем килә. Мин бу санны аз да димәс идем. Күп тә димәс идем. Аз дип әйтмәс идем. Ни өчен? Чөнки милләт нинди кысаларга куя бит. Аның бит язучылар берлегенә кермәгән язучылар да бар әле. Дөресен әйткәндә. Әмма ләкин язучылар берлегенә без алабыз инде иләк аша. Аның үз положениесе бар. Аны Данил да гына да язмаган, аны бер генә язучы да язмаган, аны утырып ул положениены язучылар җыелышларында үзләре бу документны эшләгәннәр. Ул миңа хәтле эшләнгән. Монда нинди кагыйдәләр? Монда 2 китабын чыгарга тиеш. Аның берсе һичшиксез Татарстан китап нәшриятында чыгарга тиеш. Ни өчен Татарстан китап нәшриятында чыгарга тиеш? Бу сорауга җавап бирәм. Татарстан китап нәшриятында китап чыга редактор кулы аркылы. Ул тикшерелә. Аның һәр җөмләсе, һәр сулышы, һәр өтүре нуктасы тикшерелеп укучыга бирелә. Шуңа күрә безнең таләп шундый. Һәм ни өчен бу булай? Бүгенге көндә язучылар күп, бик күп. Аларны профессиональ рәткә кертер өчен без аларны әйтеп торам, китаплар аркылы
өзебезнең кабул итү комиссиясында тикшереп, аннан соң язучыларның съездында сойланган идарә әгъзалары белән тикшереп, язучылар берлегенә тәкъдим итәбез. Ә инде бигрәк тә үзгәртеп карау елларыннан соң бик күп нәшерләр дөньяга килде. Ул бизнеска әйләнде. Бик күп. Менә безнең газета, журналлар да чыкты бит. Бик күп кенә шәхсән кешеләрнеке чыкты. Шуның кебек бик күп кешеләр китап бүгенге көндә нәшер итәләр, чыгаралар. Аларга китапны илтеп бирәләр. Ягъни мәсәлән, акчасы бар икән кешенең, бара, туганым, минем менә шу китабымны чыгарып бирсәгез иде. Ул бездәге кебек үк тикшерүләр белән, бездәге кебек эшләр белән каралмый. Шуңа күрә бүгенге көндә бик күп дөньяга китаплар чыга. Аларның кайберләрен кулга аласың да, анда хата аркылы хата, хата аркылы хата, хата аркылы хата, һәм шушыны укучыга дөньяга чыгарып җибәрәсең, ул яңа укый башлаган бала кулына да эләгә, һәм анда шундый әйберләр туарга мөмкин. Кара китап булып китап чыккан, бер биттә генә шуның кадәре хата, бер җөмләдә генә шундый хата. Менә шушының өчен җавапчылык язучылар берлегендә зур. Без ул планканы төшерергә теләмибез. Безгә язучылар санын, армиясын арттырабыз дип чыккан бер китап, 2 китап чыккан кешеләр бар, 10 китабы чыккан кешеләр бар. Бит без инде үзебезнең шушы идарә сойлап куйган, идарә дибетам, сый сойлап куйган идарә әгъзалары кабул итү комиссиясы белән без планганы төшермибез. Шуңа күрә дә яшерен батырын түгел, аннары инде без үзебезнең язучылар берлегенең устафы дип әйтимме, анда язылган кагыйдәләре буенча без матур әдәбиятны пропагандалый торган, шул ук вакытта яшьләрне үстерә торган оешма. 70, 80, 90 яшькә мин әйтмим, барсы да 80-нән соң да матур әйберләр язган кешеләр дә бар. Мин моны әйтәмен. Күпчелек ялга чыга, адәм баласы, уй фикерләре белән яши, яшьлегендә булган ниндидер вакыйгаларны ала, уларны тетрәндерә, ул шушыны үзенең истәлекләрен яза да, китап итеп чыгара да, язучылар берлегенә мине алыгыз дип килә. Ул шәхсән аның үзе өчен бәлки кызыктыр. Укый баксаң, карасаң, ул күмәк укучы өчен, халык өчен кызык түгел. Ул тәрбияви дә түгел. Шуңа күрә без ул якларында карыйбыз. Язучылар берлегенә рәис алмый. Рәиснең аның бер генә тавышы бар. Аны кабул итү комиссиясе карый. Ябык тавыш белән үткәрә. Шуннан соң аны тәкъдим итә язучылар берлегенең идарәсенә. Анда безнең 27 әгъзабыз аны карый, тикшерә, тавышка куя. Менә шуннан соң гына аңа Татарстан язучылар берлеге әгъзасы дигән документ тапшырыла. Язучылар берлегенә кермәенчә дә кеше язучы булып яшәяләр, анысы да бар. Ул менә сорауызга шушы. Һәм менә безне яшь әйтелә торган сорау инде Зифа Кадырованың бик күп дистәләгән китабы бар, алар бик популяр һәм күп итеп сатыла, әмма ул язучылар берлегенә керә алмады. Зифа Кадырованың әсәре мин аны бу мәсьәләдә минем беренче урынбасар, иҗат буенча зам Рәмис Әймәт дигән безнең бик көчле шагыйребез, күп еллар эшли торган, әдәбиятны бик яхшы белә торган җегет. Аның папкасы ул яшәү белән Чаллыда яши. Чаллыда безнең Факил Сафин дигән иптәшебез, прозаик, балалар язучысы, композитор бар яктан да килгән. Ул анда каралган, ул безгә кергән. Ул вакытын көтеп, тикшерү көтеп ята. Андый папкалар мин яшерминчә әйтәм, алар бездә шактый. Вакыты җиткәчтен, берәү дә әгәр дә лаек дип таба икән, һичшиксез керер. Менә Зөлфәт Хакимне барыгыз да беләбез. Абдулла Тукай үләге иясе. Кайсы яклап кына алсак та,
драматургиясын алсақ та прозасында әлі хәтерем ялгышмаса, ул моннан 4 ел элек кенә Язучылар берлегенә керде. Әмма ләкин аңа карап, Зөлфәт язуыннан туктамады, көне-төне берсеннән арты, берсеннән яхшы әсәрләр язды. Язучылар берлегенә керү язучының каләмен тотмый бит ул. Язсын. Ул нәрсә бирә менә? Ул нәрсә бирә? Менә шушы сорауны куярга кирәк. Ул дөресен генә әйткәндә аралашу бирә. Язучылар белән былай да аралашып була. Язучылар берлегенә кермәсәң дә миңа киләләр икән, син язучылар берлеге әгъзасы түгел, мин синең белән аралашмыйм дип әйтмим, аралашу. Пенсиягә чыккан иптәшләргә бәлки ул бераз гына пособие акча бирә торгандыр. Шуңа да омтылалардыр. Күпме? Ну, ул безнең пенсия яшенә чыккан кешеләргә 1000-гә якын бит акчаларда ярдәм бирелә. Бәлки шуның эчендә. Аннарысын тагын шундый иптәшләр дә бар. Россия язучылар берлегендә дә торалар. Бүтән оешмаларда да торалар. Безгә дә керергә телиләр. Әйбәт. Мин инде аларга әйтәм инде кайберчанда. Сез бездән узып Россиягә кергәнсез. Нигә шунда гына тормыйсыз? Әйбәт. Ну, кешенең теләге бар икән керә. Без аңа да каршы түгел. Андыйларга да каршы түгел. Аннарысын инде тагын нәрсә әйтәсем килә. Китап чыгарганда бәлки алар уйлый торганнардыр. Язучылар берлеге әгъзасы булгаштан безнең китабыбызны бушка чыгарырлар дигән уй белән дә яшиләр. Но ул безнең уставыбызда да, безнең шушы язылган законнарыбызда да язучылар берлегенә кергән әгъза бушка китап чыгарырга хакы бар дигән бернинди дә пункт юк. Язучылар берлегенә кермәенчә дә адәм баласы әгәр дә әйбәт әйсәр яза икән, аны һичшиксез укучы сорый икән, таләп итә икән, укучы ул кирәк икән, ул инде дөресен генә әйткәндә былай да дөнья күрә, аны сорап алалар, яхшы нәшер, аңа да план үтәргә кирәк, аңа да укучы табыга, аңа да үзенең эшен алып бара кирәк. Аннары тагын бер ягы бар, Татарстан язучылары берлеге әгъзасы булган иптәшләргә менә безнең рәхмәт җитәкчелегебезгә, президентка, шул ук вакытта мәдәният министрлыгына безнең инде юлламалар килә. Сәламәтлекләрен кайгырту йөзеннән менә шушы мәсьәләдә инде һичшиксез без инде язучылар берлеге әгъзаларына бирәбез аны. Менә шушы мисаллар бәлки аннарысын язучылар берлегенә керү зур дәрәҗә дип уйлаучылар бардыр. Юк. Язучылар берлегендә булу гына ул дәрәҗә түгел. Зур, матур, көчле әсәр язу белән дәрәҗәле була кеше. Сез юлламалар дидегез, кайларга юлламалар бирелә? Ул тендер аша уйнала ул, тендер аша уйнала дип төшермим, тендер аша эшләнә ул, әйбәт, безнең анда дөресен генә әйткәндә шундый елларыбыз булды, Бәкер шифаханәсенә, шул ук вакытта Васильева, үз-үзем менә шушы Татарстан җирлегендәге. Ливадия, Крутуш. Ливадига булган бар, узган ел булды менә. Елна ничә була? Ну, төрлечә була. Узган ел ул 20-гә якын булды, ягъни мәсәлән 20-ләп язучыга булды. Аннан алдагы елларны шулай булган. Ул безгә генә түгел, ул дөресен генә әйткәндә театр әһелләренә дә бирелә ул. Культура, әдәбият, сәнгатьтә эшли торган иптәшләрне бераз гына сәламәтлекләрен яхшыртыр өчен безнең дәүләтебездән бирелә торган ярдәм. Ничек итеп билгеләнә ул көннәргә? Заявление язалар алар, сәламәтлекләре буенча алып киләләр алар үзләренең справкаларын алып киләләр. Шушылар буенча чират буенча да бара ул, ягъни мәсәлән, бер бирелгән кешегә икенче елна инде ул әгәр дә инде шушындай бик каты медицина справкалары белән генә килеп тумаса, менә шушындай сәбәпләр белән бирде. Совет заманындагы кебек, менә теге язучыларга шартлар тудыру күпмедер дәрәҗәдә бар иде. Бар. Мин әйтер идем, мин аны гел әйтәм, күп йөрдә, мин күп йөрим, күп илләрдә булдым, күп республикаларда булдым. Рәхмәт, Татарстанда бездә әле бу мәсьәлә, Аллаһка шөкер, матур бара.
яшәгән йортыбызда, каядыр барырга дигәндә транспортыбызда, шул ук вакытта безнең районнарыбыз бик матур эшли. Төрле чаралар, китапханәләр. Бүгенге көндә бигрәк тә каты хәзер менә эшлиләр, дөресен әйткәндә. Менә бу мәсьәләләр бар шундай республикалар, бар шундай өлкәләр. Аларда хәзер китап чыгару мөмкинлеге юк. Аларның утырып язырга күп җирләрдә язучылар җыелып бергә сөйләшергә хәтта урамнары да юк. Андый җирләрдә бар. Мин элеккеге союзный республикаларда, хәзер үз дәүләтләре булган илләрдә дә булдым. Алар белән чагыштырып караганда да безнең әдәбиятка барыбер караш икенче. Ул хөкүмәт китап чыгарулар, шул ук вакытта китапханәләрне, китаплар белән тәэмин итү дикме, ул мәсьәләләрдә дә без әле теге алгы урыннарда барабыз. Киләчәктә дә шулай булырга язсын. Һәм менә Зифа кадәр турында сорап торыйм, сезнең үзегезнең шәхсән фикерегез нинди? Ул кабул итер идегезме? Менә сезгә генә сезнең сорау хәл итүче булып килгән очракта. Минем бер тавышым бар. Хәзер юк, хәзер мин аңлатам сезгә. Минем бер тавышым бар. Ниндидер язучылар премиясе тапшырыламы? Кемнедер язучылар берлегенә алалармы? Нинди генә язучылар берлегендә конкурс барамы? Бәйге бигендә, барыша әйтеп әйттем. Мин һәр вакытта да аны идарәгә чыгарам. Мине идарә сайлап, мине съезд сайлап куйды рәис итеп. Съезд сайлап куйды идарә әгъзаларын. Мин шул идарә әгъзаларының рәисе. Шуңа күрә мин бөтен эшне сорыйм идарәдән. Хәзер сезнең соравыгызга җавап бирәм. Әгәр дә укучыга Зифа Кадыйрованың әсәрләре кирәк икән, без аны бик яхшы беләбез кирәк икән, потому что сатылу ягыннан да халык белән очрашып торабыз. Кирәк икән, әгәр дә аның керергә теләге бар икән, нигә кермәскә керсен? Укучыга кирәк икән, әгәр дә без аны укучыга күрсәтәбез кирәк икән, мин каршы түгел. Мин каршы түгел. Без бит ниндидер дөресен әйткәндә зарплата биреп эшкә алмыйбыз. Әгъза итеп алабыз. Теләге бар икән. Китабы чыккан икән, әгәр дә аның китабын безнең кабул итү комиссиясе карап, тикшереп, чынлап та лаек дип таба икән, мин каршы түгел, лаек дип таба икән. Әмма ләкин мин кабул итү комиссиясе әгъзасы түгел. Һәм мин аларга указание да бирмәячәкмен. Менә алыгыз, менә алмагыз, менә фәлән дигән әйбер. Әгәр дә мин аны әйтәм икән, мин язучылар алдында үземнең бөтен аварыйымны югалтачакмын. Мин килгәнмен икән монда эшкә, халык мине сайлап куйган икән, алар ышанып үзләренең тавышларын биргән икән, мин инде рус әйтеп әйткәндә диктовка белән эшлим икән, мине ул вакытта дөрес аңламаячаклар. Менә минем сезгә җавабым шул. Менә Татарстан язучылар берлеге бөтен Россияныкына составына керми, кайбер республикаларда Россиянең филиалы шикелле дип әйтелми. Бу нәрсә бирә менә бу безнең үзебезнеке бу язучылар берлеге? Бу миңа хәтлек. Элек бит инде Татарстан язучылар берлеге, СССР язучылар берлеге белән шуның бер бүлекчәсе дип әйтимме, шулайрак иде. Ни өчен дигәндә, без Татарстан язучылар берлегеннән үтәдек, аннан соң безнең язучылар берлегенә керүне СССР язучылар берлеге төп нине чыгара ди. Бүгенге көндә миңа бик күп әйтәләр. Нигә Россия белән кушылмыйсыз сез дип. Минем Россиядан аерылганым юк. Мин һәр вакыт ниндидер аларның менә Ялтада Россия язучылар берлеге белән Кырым бергә үткәрде. Шигыф көннәре мин анда актив катнаштым, бардым, үземнең фикеремне әйттем, үземнең сүземне әйттем.
Bizden yazışlarımız Renat Maksumovich təlerde, Bütten, Razil İsmailovic'ler de bir küp yazışlar Meskow'a varalar, türlü forumlarda katlaşırlar. Bizden şol vaqtda Rus tilinde yazışlarımız bir küp alar. Hem Meskow'dan bizge bir küp geleler. Ama lakin meni borçlagan birey bir var. Moskva Rossiya bugünkü günde o'zi ali определяться, o'zi ali narsa ishlaganini bir anglab bitirmaydi. Moskvada shunda kelmagani, onda bugünkü kunda 5-6 yazuvchilar birligi var. Moskva yazuvchilar birligida var, onda Rossiya yazuvchilar birligida var. Men ularning hatto ismlarini o'zimda bo'tab bitiraman, aytib bitira olmayman. Shunga ko'ra de, ular mana shu tarqalib yurganga ko'ra de, belki edebiyatga üstten yuqoridan qarash ikkinchidir. Agar de bizning Rossiya, şuşa Moskva, Leningradlarni, bütün şehirlerini toplab, motor edip elektrikçe bir soyuz buldursa, Maxim Gorkilar, Oshkam, yazışlar birliğe kebek, hiç şiksiz bizde kere deylik. Bugünkü günde men qaysisine barıp kireyim? Hazır men bugünkü günde olar armiyacılar. Yani hiç korkmaydı. Bizde şuşunun kadar içilin, sizde şuşunun kadar içilin, bizde şuşunun kadar bulgaçtın biz sizden küçülürek, ihtibar bizge kübürek, bularga tiyiştigen evlen yaşaylar alar. Min hazır yaşının batırın tügül. Mansına kirsem, tegesini upkalatırmen kübek. Tegesine kirsem, mansına upkalatırmen kübek. Hem min qarayım, hem benim bilen birge altı turgan Tatarstan yazışırlar, idaresi de şuna qarayım. Biz bütün işlere kirge mümkün tügül. Şuna ko'raymi, men bugünkü kunda qarayım milletke, halkka, Tatarstan'a bu uyuşmaga kirsem dürüst, onun faydası var mı? Olar için faydası var mı? Bizim faydamız diyecek mi? Şu şeylerle. Men kütem, hem biz kütebiz, men gene tügül, biz yazışlar kütebiz. Oşanda bulsa, şuşa da toplangan motor uyuşma bulup, elekke gibi переделкина, şol Galitsina, yol yurtlara bulgan, ijat yurtlara bulup, mana şuşunday ne bulayken, niye kirmesken, niye aralaşmaska? Bek motor yaşadık, aralaştık, koya barsak, fikir alıştık, tercümeler bilen şöğürlendik. Ol jitmey. Bugün ol bizim yazışçılarga da jitmey. Ol bugünkü günde Moskva, Sankt-Peterburg yazışçılarına da jitmey. Onlardan da aralaşasa kile. Eli rahmet yarı biz koyadır barıp özümüzün selametlik özünde kadar. Onlardan kubisinin hazır var acilerde yok. Şuna göre de bir Mene anın tep şu şey var deyip Mene ham şunday sorov, hazır bir bizde ko'p kira shunday yozuvchilarimiz shaqda rus tilida Tatar yozuvchilari Yaxina kebek mesela şol Rustam Valiyulin, Milidia Tulin kebek ular mana propaganda o'z kitoblari ko'tarib chiqardilar Rossiya darajasini. Mana yozuvchilar birligi Tatar kitabın propagandalov yo'nalishida shimi. Mene bek o'rinli so'rov. Mana rus tilli yazuvchilarning bizning Yazıçlar Birliği'nde buluğu gerek bir. Biz ko'p milletli respublikada yaşayız. Men özümden birinci uchrashuvda Prezident Rustam Nurg'aliyev aytdi. O'z qozonimizdagina, o'z sog'imizdagina qo'ynamamiz. Milletning yazuvchilarin chet tuvaklar, chet boshqa xalqda bilirga tegish deb. Rahmat o'ltirida federal Kaznadan da, şuluk vaqtda bizim respublikamızdan da ezme köpme var akşalar berile, tercüme eserleri berile. Bugünkü günde mana bu 2-3 yıl içinde bizden koyulgan şart da şul Kırgız manda Türkiye tillerini aytikmi, şuşa halkının edebiyatın Tatar tiline tercüme etүү meselesinde işler bek köp işlenili. Mana benim aldımda yata hazırgısı minutta eğitiminde qağaz, onların başında iste tutup bulmayı. Mana şuşu soňgy yıllardagına bizning tercüme etilgen eserlerinin eğer de men sanap kitem iken, sonunu aytam iken, mında 50'den artık eser var. Onun tercüme etilgenleri hem şuluk vaqtda
Bu bit inде biz үзебез әйберләребезне тәрҗемә итү мәсьәләсендә менә безнең яңа гына әле килде. Менә шундай журналлар белән очрашу, Нива журналын сез беләсез, аннан килделәр безгә. Бүтән журналлардан киләләр. Гәрчә алар хәзер татар әдәбиятын, шигъриятын димме, прозасынмы, шушы журналларда чыгару мәсьәләсендә безнең шундай эшләр дә бара. Менә хәзер безнең Орынбасар Рәмис шушы журналларга әсәрләр җыю белән шөгыльләнә. Аннан соң инде безнең уртак андый әйберләребез дә чыкты. Күмәк шагыйрьләребезне бастырган әйберләр дә чыкты. Ансыз, әгәр дә син үзеңнең милләтеңнең әдәбиятын бүтән халыкка җиткермисең икән, эш бармы икән, безнең ул чагында язып торыбыз да кирәкми. Әгәр дә без халыкның зурлыгын күрсәтмибез икән, халыкның зурлыгын бүтән халыкка күрсәтмибез икән, безгә булган игътибар да кимәячәк, һәм безнең халык булудан без туктар идек дә. Шуңа күрә менә инде тагын отырып сөйләшәсе бар, җитәкчелеккә чыгасы бар, тәрҗемә әсәрләрен күбрәк эшләү мәсьәләсендә бигрәк тә шунысын әйтергә кирәк, балалар иҗатына бик каты, балалар әсәрләрен һәм әсәрләрне алга китеше өстендә бик каты эшләргә кирәк. Менә шуны гына әйтим әле. Балалар карый торган мультфильмнар дик, әкиятләр дик бит инде. Һаманда Шүрәле белән сонасында гына яшәп булмый бит. Яңа геройлар табарга кирәк. Балаларга кызыклы геройлар табарга кирәк. Без бит карыйбыз. Шулык Буратинасын, Чебурашкаларын тегесен, мынсын, бит табалар. Шалкан белән бабай гына түгел бит. Биш башында пашучымы билини гына түгел эшлиләр бит. Табалар, яңа образлар. Инде чит илләргә чыксак, ул инде ягъни мәсәлән инглиз тегесенә монсына чыксак, балаларны суырып ала. Телевизор экраннан карап утыра да балай бит. Кайсы кызык, шунсына кирип китә. Шуңа күрә дә менә шушы әйберләрне безгә үзебез хәзер эшләй, ул кадәр булдыра алмаган хәттә дә без аларныкын тәрҗемә итәргә тиешбез. Аларныкын да кертергә тиешбез. Аларның геройларын татар теле белән дә сөйләштерергә кирәктер бәлки. Ничә безнең яңа геройлар юк дип саныйсыз? Әз барбыр. Әз дип саныйм. Юк, нигә әйткәнсез? Менә нинди генә ни алабыз? Әкиятләрне, шулык сәхнә әсәрләрен алсак та, менә Татарстан Язучылар берлеге белән Мәгариф министрлыгының уртак проекты бар. Ул атала Илһам дип. Без инде аны ничә ел алып барабыз хәзер. 5-6 ел хәтеремә кушмаса бара ул, алай гына бара. Бу ел 1600-дән артык баладан эш керде. 1600-дән. Узган ел ул аннан да күбрәк кергән иде. Анда шигърият, анда проза, анда драматургия, анда журналистика. Менә күпме генә карыйм, күпме генә тикшерәбез, гел менә шушы әйберләр тирәсендә. Ул нигә алар тирәсендә? Бала бит әдәбияттан алган башындагы зихне белән үзенең фантазиясын уйната. Аңа кергән әйберләр шушы тирәдә кирәк. Шуннан мин уйлап куям. Мин әйтәм, без барбыр, анары миннән шуннан да әйтәм, минем үземнең 4 анагым бар. Мин аны күзәтү белән дә алып барам. Телевизорны ачасың, әле менә берсенә яшьтә 3 ай. Ул әйтә, ди, тегесе кирәк ди. Балалар әдәбиятында шушы телевизордан караган әйберләрне дип әйтәсез. Юк, бик күп чыга. Бик күп китаплар, бик күп шигърият чыга, проза әсәрләре дә чыга.
Шул вакытта әкиятләр, неләр, шигырьләр яңалыкка омтылыш көчлерәк булырга тиеш. Менә мин шул сәбәбен белмәкче, безнең язучыларда фантазия җитеп бетмиме дип әйтергә телисезме? Шуларда китеп булмый дисез. Бәлки әйбәт дөресен генә әйткәндә күзәтүчәнлек җитеп бетми торгандыр. Балалар белән эшләү безнең җитеп бетми торгандыр. Язучылар берлегенең балалар бакчасында очрашулар әздер. Ул безнең кимчелектер. Балалар белән үзара очрашырга кирәк. Аларның нәрсә теләгәннәрен, аларның нәрсә караганнарын, аларның нәрсә теләгәннәрен белергә, шуннан чыгып эшләргә кирәктер. Менә мин шуннан күрәм. Менә безнең пропагандалау җитә дип уйлыйсызмы? Юк, җитмәй. Безнең пропаганда, дөресен әйткәндә, мин рәис буларак әйтәм, моны мин үземнең җитексезлегем дип әйтәм. Мин үзем күп йөрим. Үзем күп йөргәч, күп йөрибез дип уйлыйм. Әмма язучыларыбыз безнең бик әз йөри. Менә бу мәсьәләне, элек ул пропаганда бар иде. Чыгып китәләр иде. Аның дөньясы да икенче иде. Анда чыккан кеше өчен әле хезмәт хакында түлиләр иде. Алар матур очрашулар үткән. Алай әле ул җитмидер. Менә мин үземнең гомеремдә мәктәптә укганда бер язучыны күрдем. Эдуард Касимов килде, Актан шәһәренә килеп мәктәбенә. Шуннан башка минем язучы күргәнем юк иде, балалар белән очрашкан. Хәзер дә ул менә шул. Менә минем бөтен теләгем көздән алып пропаганда бүлеген безгә эшләтергә кирәк. Утыртып чыгарып җибәрергә кирәк. Балалар белән, мәктәпләр белән, колхозчылар хәзер инде авыл кешеләре белән, шунда ук кайдадыр эшли торган кешеләр белән безнең очрашулар күп булырга тиеш. Һәм мин инде менә хәзер безнең Тукай бәйрәмнәре, Тукай көннәре китә, җәй көне әйтмим, көздән мин уйлыйм, җиң сызганып, үзебезнең районнарның җитәкчеләре, китапханәләр белән тыгыз элемтәгә кереп, язучыларны мәктәпләрдән бигрәк тә бүгенге көндә. Ни өчен дигәндә, без мәктәпләребездә татар дәресләре кыскарган вакытта аларны телдән китмәсен өчен без баны эшләргә тиешбез. Бу безнең иң беренче урында тора торган әйбер. Мин аны кайдадыр әйттем. Безнең мәчетләребез дин сабагын укытырга тиеш түгел мәдрәсәләр. Безнең элеккеге Садри Максудиларны алсаң да, Гаяз Исхакиларны кайсыгын алсаң да, алар нинди генә предметлар укымаганнар. Шушы белән алар кайларга гына укырга кирмәгәннәр. Сарбан университетлары бетергән кешеләр. Һәм нинди генә парламентларда кайларда утырмаганнар. Дөньяны татарларын ничек танытканнар. Алар да һич шиксез моңа кирип китәргә тиешләр. Һәм без эшләргә тиешбез. Пропаганда балалар шул вакытта авыл пенсионерлармы барсын. Бөтен аудиторияны да язучылар даулап алырга тиеш. Менә шул уңайдан сорау сезгә, шушы татар теленә кагылышлыгызга килеп чыккан шундый сүзләр әйтелде. Менә ничә безнең язучылар үз сүзен әйтми, нигә алар менә бу митингларны оештырмый? Язучылар бик күп сүзне әйттеләр. Бу ялган. Бу дөнья белән танышмадан килә торган әйбер. Без Россия президентына хат яздык. Башта безнең бер төркем язучыларыбыз чыкты, 60лап. Аннан соң бөтен язучылар исеменнән чыктык. Без шул ук вакытта прокуратураларга да хат яздык. Һәм без шул ук вакытта үзебезнең бүтән телдәге рус әдипләренә дә чыктык хат белән. Сездә безне яклап сүз әйтегез дип. Ул документлар миндә барсы да бар. Язучылар күтәрелде. Язучыларыбыз бик күп чыгыш ясады. Бүтәннәр ясады икән. Шунысын да әйтәм. Язучы бит әле аның белән генә. Әгәр дә матбугат битләренә карасагыз, әгәр дә мин аларны хәзер җыеп халыкка чыгарам икән, күпме язмалар чыкты. Менә шушы телефоннан гына да күпме безнең егетләребез, кызларыбыз тел өстендә сөйләделәр. Ә бит гафу итегез, республикада язучылар гына яшәмий. Ә нигә? Безнең спортсменнарыбыз да яши.
матур гына Татарстан акчасына матур гына иттереп, миллионнарга топ тибеп бирүче абзыйларда нигә әйтми? Алар да бит республикада аны белән яши торган кешеләр. Язучы һәр вакытта әйтә. Әйткән язучы әйтми дип кычкыралар. Belki sizge belki sosyal şiddetlerde aktifrak olarak gerektir birlikte siz onu uylamanız yok mu? Yazучының құралы урамга чыгып, лозаны күтәреп, акырып йөреп, кычкырып йөрү түгел. Язучының құралы кагаз, каләм һәм китап. Ул шуның белән тәрбияләргә тиеш. Әхлаки яктан да һәм яшәешнең матурлыгында, кимчелегендә ничек күрә китапларында ул халыкны тәрбияләргә тиеш. Менә аның. Әгәр дә без урамнарга чыгып, чабып йөрсәк, кем безнең матур әдәбиятыбызны языр? Менә миңа кайчагында әйтәләр, фәлән кадәр язучы фәлән җиргә кирәк, фәлән кадәр язучы фәлән җиргә. Әйтәм, гафу итегез, язучылар бит Язучылар берлегеннән акча алам эшләмиләр. Алар әгъза, язучылар әгъзасы. Теле икән килә ул, теләми икән әйтә ул. Гафу ит, мин иҗат итәм, мин язам. Минем анда барырга вакытым юк. Анда баруга караганда, менә минем утырып 5 минут язган әйберем, бәлки гасырлардан гасырларга тәрбияли торган юллардыр ди. Ягъни мәсәлән, бүгенге көндә безнең Тукайыбызның без бит ул да урамнарга чыгып әллә нинди чыгышлар ясагандыр. Милләт өчен йыртылгандыр. Но бит без Тукайның әсәрләре белән бүгенге көндә халыкны тәрбиялибез. Әйтәлмәйбез, менә ул йыртылды дип. Ул фәлән итте, менә фәлән җирдә без аның китабын менә бит туганым дибез дә, без аңа китмибез без дигән шигырен укыйбыз. Шуңа да Тукай ул гасырлардан соң ул халыкка үзенең тәрбиясен алып бара. Tamam bir soruну bilmiş kaldım. Şimdi sizin İdil Jurnalının redaktörü Radik Sabirov aytganida Yosh Yozuvchilar birligi uyushtirilishi kerak deb. Onun shunday taqdimi bo'lgan ekan bu narsadan kelib chiqqan. Mana Yosh yozuvchilarga kerakdirmi deydi ayrim. Mana men sizga oldin Moskva turida сөйләп киттем инде. Аерганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар дигән әйбер бар. Әгәр дә ниндидер әйберне бетергә теләсәң, ортасына аның ши кагарга кирәк. Агачтан сораганнар, ни хәлләрен дип түмәрдән. Үзебезнекеләр бетерә дигән. Агач чилиләр дә бүкәннең ортасына сугып яралар дигән. Бүгенге көндә Татарстан Язучылар берлеген җитәкчелек кабул итеп, аңа ярдәм итеп, матур гына иттереп, шушы оешманы яшәтеп, шушының белән итә икән, әгәр дә без бүлгәләнә башласак, бик тиз бүлгәләнәчәкбез. Әгәр дә яшьләрнең ниндидер миңа карата, я булмаса идарәгә карата ниндидер җитешсез якларыбыз бар икән, алар килеп әйтергә тиеш. Нигә шушы язучылар берлегендә бүгенге көндә яшьләр белән эшли торган, пожалуйста, без бүлек эшләябез. Шунда ук бүгенге көндә безнең Калеп дигән оешмабыз бар. Мин аны рәис булып килүгә чакырдым. Аларның җитәкчесен чакырдым. Балаларым әйтәм, сезнең йортыгыз шушы. Килегез, сез республика өчен эшлисез. Мин сезнең хезмәтегезне, эшегезне күрәм. Нәрсә кирәк сезгә? Микрофон кирәкме, тегесе кирәкме, бүлмә кирәкме? Пожалуйста, эшләгез. Машина кирәкме? Кайлар барга. Килделәр, матур гына эшлиләр. Бер кешенең дә аларга претензия белдергәне юк. Шуның эчендә Татарстан Республикасы шундый затлы, матур здание биргән икән, ул бит Данил Салиховның гына түгел.
Ул бит карт язучыныкы, өлкән буын язучысыныкы гына түгел. Ул яшьләрнеке. Без яшьләрне язучылар берлегенә бик теләп, без аларны хәтта 2 китабы чыкканда карамыйча тизрәк алырга тырышабыз. Чөнки ул безнең киләчәгебез. Алар, менә безгә алар кирәк. Бүгенге көндә әгәр дә без күрәбез икән, әз генә өметле баланы күрәбез икән, без аны ничек тә үзебезгә кертергә тырышабыз. Һәм без аны эшләтергә тырышабыз. Була ул яшь язучылар оешмасы ачабыз, урта буынныкын ачабыз. Әйбәт. Иртәгәйме Данил тегеннән җигер бир, мине картларныкы, син яшьләрнеке бар бит инде. Бар иченә мотор гына кирсеннәр дә, мотор гына эшләсеннәр. Безнең ярдәмнән башка берәү дә юк. Без ярдәм итәргә һәм андыйлар бар, эшлиләр. Эшлиләр безнең дөресен әйткәндә менә бүгенге көндә. Давайте әйтим мин алайса, ягъни мәсәлән, Казан утлары журналының баш мөхәррире, алар директор дип аталар, Рөстәм Галиуллиннарны алыйк, Ленар Шәйхларны алыйк, идарә әгъзалары алар безнең. Алар безнең белән Казан утлары белән без менә бүгенге көндә рәхәтләп кулга-кул тотып эшлибез. Татарстан китап нәшриятында шул ук вакытта белән инде әйбер килеп чыга икән китап мәсьәләсендә без уртага салып сөйләшәбез. Чынлап та бу кешенең китабы, алар әйтәләр Данил абый кирәк микән, моны вакытлы микән, чыгарга микән, ничек микән, тегеләй микән, андай ниләрдә бар безнең дөресен әйткәндә. Шуңа күрә дә безнең яшьләрдән шул ук йолдызларны алсак та, әйбәт, инде алар да инде нитеп баралар. Мин әйтмәс идем, шуңа минем ул вакытта әйткән фикерем шул. Бер кашанда таркалырга ярамый. Республиканы таркатуда бик җиңел. Әгәр дә 5-6 республиканы бергә кушасың икән, анда да бөтенесе дә матур итеп уйланып эшләргә тиеш. Шул. Һәм менә хәзер бит инде озакламый безнең Тукай премиясе биреләчәк, шул уңайдан сездән сорыйсы килгән. Менә монда да ел саен ниндидер бәхәсләр чыга. Язучыларга гына бирелергә тиеш ул дигән кешеләр бар. Тукай бүләгенә мин менә болай дип җавап бирәм. Бу абзыйның бармагы үзенә кәкре дигән дип аңламагыз. Дөресен әйткәндә, ана һәрбер язучы, һәрбер ни әйтә. Әлеге дә баягы син язучылар берлегенә бик кергә теләп кергәнсең икән. Шушы язучылар берлеге әгъзасы булып торасың икән. Әгәр дә син бик тә матур язасың икән, бик тә синең халыкка язган әсәрең кирәк икән. Бердән аны күреп укучы сиздергә тиеш. Укучыдан билгеле ул. Аны китапхана мөдирләре дә белә. Һәм тәрбияви ягында карап. Һәм инде үзең шул берлектә торып, син үзең тавыш биреп сайлаткан идарәң бар икән. Син инде бир идарәңә менә мин или бүтән җирдән тәкъдим итсеннәр, әле үзең тәкъдим итүдә матур әйбер түгел ул. Менә мин Тукайга Тукайга мине тәкъдим итәм дип әйтүдә. Аны дөресен инде бүләкне читтән тәкъдим итәргә тиешләр күреп, ярар инде иттеләр ди. Син идарәне сайлагансың икән, үзеңне шулай дип танысың икән, бер үзеңнең хезмәтеңне идарәгә. Әгәр дә инде ул анда яклау таба икән, ул Тукай комитетына үтә. Ә инде идарәгә дә ышанмый, бүтән җирдән керү. Бар нәрсәгә әйтсәң дә 337 язучысы булган оешманың тәкъдиме белән ниндидер бер әдәбияттан читтә тора торган оешманың тәкъдиме дөрес дип уйлыйсызмы? Монда бит сиңа иптәшләрең бирә, билгеле.
Шундай очраклар да бар. Язучылар берлегенең идарәсеннән үтмиләр, бүтән җирдән керәләр. Тәртип булырга тиеш. Тәртип булырга тиеш һәм син бу премияга барганда ук төптән уйларга тиешсең. Куйган кандидатураларыңны уйларга тиешсең. Аның әсәрләрен барлап карарга тиешсең. Чагыштырып карарга тиешсең. Менә шул вакытта син әдип буласың инде. Менә шушыңа анализ ясый белсәң, һәм шул вакытта син халыкны да борчуга салмыйсың. Халыкны да буталышка кертмисең. Үз иптәшләреңне кыйнхәргә куймыйсың. Менә ничек уйлыйсыз, соңгы елларда менә былтыр дип әйтелгән язучылар берлеге тәкъдим ителгән кандидатура ул нәрсә белән аңлатыла? Язучылар берлеге җитеп әйтүне дөрес булмаган кандидат сайладымы, әллә анда бүтән мәсьәләме? Тукай комитетында бүгенге көндә 15 эксперт утыра. Әйбет, мин аларның барсы өчен дә җавап бирә алмыйм. Барсы өчен дә җавап бирә алмыйм. Шуңа күрәдер, әйбет, мин теге үземә үзе каршы килеп әйтә алмыйм, әмма ләкин мин үземнең идарәм тәкъдим иткән узган елга кандидатураны барыбер лаек дип уйлыйм. Һәм мин үземнең тавышымны шулай дип бирәм дә. Башкалар өчен мин ничек әйтәлем? Менә шул. Менә сез бит инде Тукай премиясе кабул итте, язучылар премиясе итеп, һәм менә язучылар берлеге. Ул дөресен генә әйткәндә дәүләт премиясе. Дәүләт премиясе ул. Кабул ителә. Ну, мин инде кешеләр өчен җавап бирә алмыйм бу мәсьәләдә. Мин үзем өчен җавап бирә алам. Мин үземнең чыгышымда да әйттем. Андагы чыгышымда да әйттем. Үземнең кандидатура турында мин йоклап утырмадым. Аңлатып бирдем. Әйбет. Һәм шул вакытта как кеше, как әдәбият оешмасының җитәкчесе буларак мин инде анда утырган үземнең каләмдәш бүтән җирдән кергән кешеләргә әйбет ниндидер ямьсез әйберләр утыра алмыйм. Дөресен әйтергә кирәк. Ни өчен дигәндә, мин шушыңа җитәкче булып алганмын икән, әйбет, анда кергән кандидатурага бу фәлән, бу начар, бу фәлән дигән әйбер ул минем яктан дөрес тә булмас иде. Дөресен Демәк, аларга андагы отырган комиссия әгъзаларына узган ел үткәргән кеше дөресрәк булып чыккан күрәсең. Сез ничек уйлыйсыз, хәзер тагын әйтмәдекме, хәйриячеләргә, коррекционерларга бирәләр дигән сүз. Бу турыда инде мин гафу итегез. Язучыларга бирергә тиеш. Ул язучылар, ул бит Тукай премиясе. Ул бит әдәбиятны, сәнгатьне үстерү өчен бирелә торган премия. Әлбәттә, ул бирергә тиеш язучыларга. Һәм иншалла, минем уйлавымча, ул шулай булачак та. Шулай булыр дип өметләнәм дә. Сез бүгенге әдәбиятта ниндидер уңай якларын атар идегез татар әдәбиятына, һәм нәрсә сезгә ошамый? Бүгенге көндә мин татар әдәбиятын аксый дип тә әйтмәсем, начар бара дип тә әйтмәсем, һәр чорның үзенең әсәрләре туа. Ул бит ничек дип әйтим, менә бүгенге көн белән узган көнне чагыштырганда тормышның, яшәешнең, вакыйгаларның куелыгыннан да туа торган, яшәеш заманның. Менә без сугыштан соң туган балалар, сугыш елларыннан соң туган. Biz ике аяксыз, агач түмәрле абыйларны күргән кеше сугыштан кайткан. Без барбыр сугышның ачысын, төшисен күргән. Әле бу менә минем буын әйттем бит 70% безнең язучылар бүгенге көндә әле өлкән буын язучылар дип. Алар да шушы чорны кичергәннәр. Ул вакыттагы мәгълүматлар дөресен әйткәндә тетрәндерә торган. Ике аяксыз абзыйның язмышын син индәйме күрминчә, шушы ике аяктан чыгып, син халыкның туган илгә булган
мөхәббәтен яшь буынга аңлату мәсьәләсендә име синең дәней. Бүгенгесе көндә әйбет андый ниләр шуарланган менә андый вакыйгалар әйбет язучы өчен авыррактыр да. Тормыш ни әйтсәң дә бүгенгесе көндә без күпме генә зарлансак та дөньяның алга китеше бик күп бит. Өстәлләрне карасаң да сыгылып тора торган өстәлләр, утырып йөри торган машиналар бар, яшәеш, кешенең яшәү рәвеше алга китте, егетләр. Без авылдан чыгып киткән чагыздан ишетсәк, искә төшерсәк тә авыл капкасыннан чыгып, фәләншәр сәгать бер грузовой машина үтмәсме дип торган заманнар үтте. Бүген барбыр теге ничектер дип әйтим, әдәм баласының тамагы туйды, үсте бүтән. Әгәр дә элеккегә язсаң, ул үткән ни кебек, бүгенге көн укучысын ул уже үзенә бик теге ничек дип әйтим, үзенә удар алмый дип әйтимме? Бары яшьләр уже икенче ни белән яшиләр. Шуңа күрә дә бүгенге яшь буынга язу элеккегә караганда бәлки авыррактыр да. Темалар табу мәсьәләсендә. Темалар мәсьәләләре. Ул бит инде дөрес. Бүгенге көннең дә җитешсез яклары бик күп бар. Шул ук наркоманиясе элек булмады бит инде. Әйбәт тегесе монсы андыйлар да бардыр. Нөгел аның турында да язып булмай. Менә безнең Ибраһим Салаховларны аласыңмы? Нәби Дәүлиләрне аласыңмы? Аяз абыйларны аласыңмы? Алар нинди ачы тормыш, нинди каһәрләнгән тормышлар күреп бит. Алар нинди багажлар белән аннан кайтканнар. Алар кемнәр белән генә булмаган. Алар дөньяның нәрсәсен генә күрмәгән. Шуңа күрә дә аларның әсәрләрен укығанда теге бала җеннәре торып утыра торган, җанап та якына кашыра торган, төннәр буе укып чыга торган әсәрләр иде. Бүгенге әсәрләрдәге менә шушы булмау шушындый. Аның белән генә аңлатмыйм. Теге тирәнтен яшәешнең бер телем икмәкнең нинди кыйммәтен, адәм баласының бер йотым суның нинди кыйммәтлеген ул вакытларда әсәрләрдә тудырдылар, адәм баласына аңлаттылар. Бүген без ниндидер семьяда, ниндидер вакышлык, шуның ише менә шушындай әйберләр белән язылган әсәрләр белән чагыштырып булмый. Менә Зөләйха открывает глаза дисә бит әле инде. Кара, ниттегез бит инде. Ул бала да теге чорга кайтып, нинди әдәбиятчылар арасында нинди шалкымнар китереп чыгарды. Дөресен әйткәндә. Менә шул турыда бер әйберсен, аны Ишат Сәидов әйткән менә Валим күптән түгелдән фантазиялар турында шуны әйткән. Соңгы елларда күләмле әсәрләр, истә калырлык әсәрләр юк дигән фикер әйткән. Сез ризамы шуның белән? Соңгы 10 елда дип. Юк, мин риза түгел аның белән. Барбер романнар турында. Барбер тарихи романнары вакыт имамны бер кая куя алмыйсың. Аның бер сартына берсечә. Шул ук Фәүзия Бәйрәмованың романнарын куябыз. Укый халык, көчле әйберләр. Шул ук вакытта шигъриятта да әйтмәс идем, бар әйтелә торган сүзләр бар. Бүген үтемле әйберләребез бар. Бар бит алар. Бар, берсе артыннан берсе чыгып баралар. Менә бүгенге дөнья җиңел генә шул менә Камил Кәримовның менә соңгы чыккан романнарын менә мин үзем ягъни мәсәлән әйбит төн буе йокламыйча укып чыктым. Үзенә бар җәлеп итте. Үзе теленә сокланып. Каралы тип-тиге җирдән генә дә матур гына, нинди генә кызыклы, шул вакытта гыйбрәтле әйбер язган дип. Андай әйберләр менә шул. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.